Хәерле көн, Камилә. Хәерле көн, Әлия. Камилә, сине Җылыякка барган дип ишеткән идем. Әйе, мин сәяхәткә Египетка бардым. Чынлапмы? Алайса әйдә сәяхәт турында сөйләшеп алыйк. Мин дә бик кызыгам. Син анда ничек барырга уйладың? Ял итәргә уйладым. Ничә сәгать барырга кирәк? Казаннан самолетта 5 сәгать. Менә самолетка утырып китәсең, бездә кыш. Самолеттан төшәсең, җәй. Үзе бер кызык могҗиза. Шулай бит? Камилә, табигатьте, һава торышы турында нәрсә әйтә аласың? Без Египетта гыйнварда булдык, анда 20-25 градус булды. Ә син кемнәр белән бардың? Без бөтен гаиләбез белән бардык. Бигрәк тә безне җәлеп иткән нәрсә диңгез инде, шулай бит? Диңгез турында да сөйләп үт әле. Анда диңгез матур, чиста һәм җылы. Чөнки рифлар һәм кораллар диңгезне чистарта. Камилә, ашхана темасына килгәндә нәрсә әйтә аласың? Көн саен төрле ризыклар булды. Мәсәлән, диңгез продуктлар, итләр, пирожныйлар, йогуртлар, төрле фруктлар, папайя, ананас, клубника һәм манго. Билгеле инде, көндә бер диңгез янында гына булмагансыңдыр. Төрле сәяхәтләргә барып калмагансыңдыр бит әле. Башта без шәһәрне карадык. Пирамида, комлы таулар һәм бедуиннар яшиләр карадык. Яхтада шудык, дайвинг белән чумдык һәм 3 мәчет карадык. Бигрәк тә Египет кайсы ягы белән ошады сиңа? Диңгез, матур табигаты, җылы. Безгә инде якын булган телләр рус һәм татар теле. Анда нинди телне белү кирәк? Алар күп телләрне беләләр. Инглиз, француз, рус теле дә, татар телен белмиләр. Үзләре гарәп һәм мисыр телендә сөйләшәләр. Ә син үзең ул телне беләсеңме? Син ничек аралаштың? Юк, без рус телендә сөйләштек. Киләчәктә укучыларга чит телләрне яхшы белергә кирәк дигән фикер тудымы синдә? Әлбәттә, хәзерге вакытта безгә күп телләрне белергә кирәк, чөнки чит илләр белән аралашу шундый очраклар да бар. Хәтта чит илгә күчеп китүчеләр дә очрый. Бик дөрес фикер, мин дә килешәм. Тагын нәрсәләр әйтә аласың? Сәяхәт итегез, мәдәниятне белегез, аралашыгыз җирле халкы белән. Камилә, татар халкында шундый әйтем бар. Ерак булса да торган җир сагындыра туган ил диләр. Мин моның белән бик килешәм. Без диңгезгә барып кайтабыз, дөнья күрәбез. Ләкин безнең үзебезнең туган ягыбыз нинди матур. Аның табигаты дисеңме, бездә диңгез генә җитми. Һавасы, урманнары һәм башкалар. Бездә әле аермалы буларак 4 ел фасылы бар. Анысы нинди искиткеч. Аппак карлары белән кыш килә. Үзенең искиткеч хыялы дөньясы белән яз, яшеллеге һәм матурлыгы белән җәй, ә муллылыгы белән инде алтынга төренеп көз килә. Әйе, мин дә синең белән килешәм. Кайларга барсак та, йөрсәк тә, һәркем дә үзенең туган илен белән сагынып кайтадыр. Туган җир әлбәттә кадерле һәм бер генә. Рәхмәт, Камилә. Рәхмәт.